Hayırlı Cumğa kişileri tileybe sizge hürmetli televizor qarawçılar. Efirde sabah okunları televideniyesi hem otna informasyon programısı. Uzub barışı günler yoğunluqları bilen sizni ijat türkümü hem min Gülnaz Gatavalini tanıştırırman bugünkü çıgarılışta. 29 oktyabrda Komsomolның 100 yıllığı bilgilep ötildi. Мәңгілік әлмәндәр, bu atnada Tatar teatrı legendası yoqtaşыбыз Şevket Biktimirov nesk aldılar. Ey şoför rulün tuttura maşina yurtçılar ıstalıqta kışsın açtı. Hazır әлеге һәм башка яңалыклар хакында тулырак таныштырырбыз. 31 октябрь көнне балалар иҗат үзәгендә Бердәм Россия сәяси партиясының Яшь гвардия оешмасы активистлары 5-нче отчет сайлау конференциясын уздырды. Татарстан Республикасында эшләүче Бердәм Россия сәяси партиясының Яшь гвардия җәмәгать оешмасы безнең районда 2003 елда барлыкка килде. Билгеле, төрле елларда төрле эшчәнлек алып барылды. Соңгы вакытта оешма белән райондашыбыз Айнур Халиев җитәкчелек итә. Яшь гвардиячеләр күзгә күренеп активлашты. Яхшы команда тупланды һәм район күләмендә уздырылучы кайбер чараларда да без аларны еш очратабыз. Соңгы вакытта бигрәк тә менә күбрәк игътибар яшьләрне җәлеп итү проблемасы тора. Шуңа күрә компьютер дибез инде өйдә утыру, кичкенә берләшмәләргә берләшү. Менә ул проблемадан ничек чыгарга ие. Шуңа күрә без инде күбрәк яшьләр алдында, яшьләр гвардиясы алдында шул мәсьәләне куярга тырышабыз. Яшьләрне берләштереп, ниндидер глобальныйрак районда яшьләр эшчәнлеген алып бару. Һәрбер кеше аерым яшейке белән түгел, гаиләсендә берләшеп эшләү. Менә төп мәсьәлә безнең шул. Бүгенге көндә яшьләргә рациональ яшәү рәвеше алып бару өчен бөтен мөмкинлекләр дә тудырылган. Кайсы гына өлкәдә хезмәт куйсалар да, Яшь гвардия оешмасына алар теләп кушыла. Конференцияда 54 делегатның 48-е катнашты. Безнең менә Казан кунаклары, үзебезнең активист егетләр үтенечтә менә биредә, һәм инде без бүгенге конференцияны югары рухта һәм уңышлы гына башкарып чыгарбыз дип уйлыйм. Конференцияны Яшь гвардия оешмасы җитәкчесе Айнур Халиев алып барды. Аның кысаларында эшлекле яшьләр белән очрашуга Саба муниципаль районы башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов та килгән иде. Татарстан региональ бүлекчәсенең Яшь гвардия оешмасы әгъзасы Виталий Климанских үз чыгышында җирле штатның эшчәнлегенә югары бәя бирде. Приятно присутствовать здесь. Очень тесно сотрудничаем по нашей деятельности с вашим районом. Не постесняюсь сказать, что один из тех районов, на которые мы опираемся в решении некоторых оперативных задач, которые у нас бывают по линии организации, которые приходят нам из центрального штаба в том числе. И вдвойне приятно, что Айнур является одним из руководителей тех местных отделений, которые показывают наиболее хорошие результаты в деятельности. За это хочу отдельно вам всем поаплодировать, потому что это ваша работа тоже. Спасибо. Җыелышта барлыгы 8 мәсьәлә каралды. Иң мөһимнәр рәтендә яңа җирле штаб сайланды. Илназ Набиуллин Яшь гвардия оешмасының 11 һәм 12 чираттан тыш конференциясына безнең районнан делегат буларак тәкъдим ителде. Барлык мәсьәләләргә тукталып узганнан соң Виталий Климанских Бердәм Россия сәяси партиясының Саба җирле бүлекчәсенең башкарма комитеты җитәкчесе Фәрит Зариповка, Яшь гвардия оешмасының Саба җирле бүлекчәсе җитәкчесе Айнур Халиевка рәхмәт хатлары, аеруча актив яшьләргә истәлекле бүләкләр тапшырды. Җәмәгать эшләрендә актив катнашучы, белемле, инициативалы яшьләр һәр чорда җәмгыять тарафыннан уңай бәяләнгән. Өстәвенә, мондый берләшмәләр районыбызның талантлы яшьләрен ачыкларга да ярдәм итә. Бүтән Союз Ленинчыл коммунистик яшьләр берләшмәсе оешуга 100 ел тулды. Истәлекле датаны 29 октябрьдә башкалабызның Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт опера һәм балет театры бинасында тантаналы шартларда билгеләп үттеләр. Анда районыбыздан да ялкынлы еллар активистлары катнашып, зур рухлану белән кайтты. Ветеран комсомоллар бу атнада Саба дулкыннарында кунак булып, яшьлек елларының күңелле хатирәләре һәм бәйрәм тәэсирләре белән уртаклашты. Зарыгып көткән очрашу, сөйләшер сүзләр дә күп, яңартасы, хатирәләр дә шактый җыелган. Саба дулкыннарына бик тә мөхтәрәм кунаклар килде. Алар сабалыларга һәм теләчеләргә таныш йөзләр: Расих Сабиров, Рисана Мустафина, Зөлфирә Ихсанова. Бүгенге көндә комсомол ветераннары, ерак үткәндә ялкынлы елларның иң тырыш яшьләре белән эшләгән җитәкчеләр. Комсомол
СССР дип аталган мәгърур куәтле илебездә 1918 елдан алып 1991 елга кадәр эшләгән яшьләр оешмасы. ВЛКСМ сүзе Бөтен Союз Ленинчил коммунистик яшьләр берләшмәсе дигән тулаем атамасыннан кыскартып ясалган. Комсомоллар илебез куәтен арттыруда, яңа шәһәрләр һәм завод-фабрикалар төзүдә, яңа җирләр ачуда катнашалар. Комсомол сафлары бик күп яшьләр өчен чыныгу, батырлык һәм фидакарлык мәктәбе булган. Саба районының да комсомоллар белән бәйле бай тарихы бар, ләкин аның беренчел документлары сакланмаган. Бары тик 1932 елдан гына тәүге протоколлар теркәлә башлаган. Ул вакытта районның беренче секретаре Әхмәт Искәндәров була. Әлбәттә, комсомол тарихында бу вазифада бик күпләргә эшләргә туры килә. Бүгенге кунагыбыз Расил Сабиров та заманында шушы җаваплы урында утыра. Ул 1977-1982 елларда ВЛКСМ райкомының беренче секретаре. Мен эшләгән чорда районыбызда 28 комсомол яшьләр фермасы эшли. Анда яшьләрдән генә тора, күпчелек яшьләр була, өлкәннәр дә була. И шушы елларда алар арасында ярыш оештырылып, күчмә вымпеллар бирә торган булабыз без. Менә шушы елларда безнең 1979 елда, 1980 елларда районыбызның 2 комсомол яшьләр коллективы, беренчесе компрессор станцияның комсомол яшьләр коллективы, икенчесе Собалис промхозының азатлы сувенир цехы комсомол яшьләре, КПСС үзәк комитетының, ВССПСның, ВЛКСМ үзәк комитетының күчмә байракларына лайык булалар. Аларның тапшырырга Казанның обком секретарлар килә, мин катнашам. Менә ул безнең өчен бик зур дәрәҗә, бик зур җиңү иде. Районыбыз комсомоллары дәүләт һәм җәмгыять эшләре белән идарә итүдә, яшьләрне тәрбияләүдә, сәяси халык хуҗалыгына кагылышлы һәм социаль-мәдәни мәсьәләләрне хәл итүдә актив катнаша. Коммунистлар фиркасы ВЛКСМны яшьләр арасында үз идеологиясын уздыручы төп оешма итеп карый. Эшче комсомолларны яңа эшләргә рухландыручы үз бүләкләре була. Маяклар, байраклар, комсомол путевкалары, күкрәк билгеләре шул турыда сөйли. 79-80 елларда без район буенча 2 комсомол яшьләр отряды оештырдык. Менә бу авыл хуҗалыгына яшьләрне җәлеп итү ягыннан. Берсендә 2 елга без 150 кешене менә шушы фермаларга, трактор паркларына, менә шушы яшьләрне авылда калдыра алдык. Алар уңышларына эшләделәр. Бүгенге көндә әле күпчелеге хезмәтләрен дәвам итәләр. Мин эшләгән чорда статистиканы карадым мин. Комсомоллар саны буенча иң максималь сан 1978 елда була. Ул вакытта район комсомол оешмасында 7200 комсомол тәрбияләнә. Бу укучылар белән бергә, төзүчеләр белән, механизаторлар белән, промышленността укытучылар белән бөтен комсомоллар алып 7200 комсомолец. Ул бик зур көч. Аны бит 2000-гә якыны турыдан-туры материал производствосында эшли, икътисадта эшлиләр, байлык китерәләр илебезгә. Барлыгы Саба районында тормышында 36 меңгә якын яшьче комсомол мәктәбе аша узалар. Әгәр дә анализлап карасак, менә бүген тудырылган байлык, менә без бүген матур яшибез икән, матур табыннарга утырабыз икән, җылы биналарда эшлибез икән, җылы иләргә кайтабыз икән, әйләнеп кич белән кайтабыз икән. Алар бөтенесе менә шушы яшьләр, ул вакытта яшьләр, менә хәзерге вакытта комсомол мәктәбе аша узган кешеләр кеше белән тудырылган байлыклар. Комсомол оешмаларының иң беренчел максаты тәрбияле буын үстерү. Тик һәр заманында җиңел холыклы кешеләре бар шул. Эчкечелек, тәртипсезлек бер кайчанда бетә торган темалар түгел. Нәкъ менә андыйлар белән көрәшүдә комсомолларның отышлы үз алымнары була. Район үзәгендә комсомол прожекторы бар иде. Анда тәртип бозучыларны без һәр вакытны тәнкыйть итәрик. Комсомол җыелышларына куядырык. Аларга выговорлар бирәдерик. Төрле чаралар күрәдерик.
хәтта комсомолдан чыгару фактлары бар иде. Шулай тәрбияләнгән безнең яшьләр, тәрбияләнгән иде яшьләребез, алар куркып тора иде комсомолдан чыгу. Ул комсомолдан чыгу, ул аның гаиләсенә, әти-әнисенә, эшли торган коллективка, укый торган мәктәпкә бик зур ямьсезлек иде. Шуңа күрә алар тырышалар үзләрен әйбәт тоторга, актив булырга. Комсомолның 100 еллыгын искә алганда Ширәм җирләрне ачкан, БАМ һәм башка зур төзелешләрдә, шул исәптән республикабызда барган эшләрдә яшьләрнең өлеше алыштыргысыз. Чаллы, КамАЗ кебек үк Бөтенсоюз комсомол төзелеше булган. Бу исемлекне Комсомольск на Амуре, Чиләбе трактор заводы, Днепрогэс кебек бөек төзелешләр белән дәвам итеп була. Районның ул еллардагы актив тормышы, яшьләр сәясәтенең ялкынлы чыгышлары менә бу фотоларда чагылыш таба. Аларда җанлы үткәннәр, инде кайтарып булмый торган кадерле тарих. Комсомол эшләре һәм казанышлары замана яшьләре хәрәкәте өчен үрнәк булырга тиешлеген әйтә Зөлфирә Ихсанова. Ул 1981-1985 елларда Саба ВЛКСМ райкомы секретаре була. Миңа тапшырылган вазифалар буенча Саба ВЛКСМ райкомы секретаре буларак миңа укучы яшьләр комсомол оешмаларының эшчәнлеген оештыру, аларга тиешле юнәлеш бирү, инде шушы комсомолдан соңгы пионер оешмалары белән дә җитәкчелек итү һәм аларны комсомол сафларына әзерләү менә шуның кебек вазифалардан тора иде. Ул елларда Саба районы составына Теләче районында кергәнлектән районыбыз бик зур, районда барлыгы 36 мәктәп, шулай ук бер урта һөнәри 104 номерлы училище бар иде. Менә шушы мәктәпләрдәге һәм һөнәр училищесындагы комсомол яшьләр белән җитәкчелек итү бик зур истәлекләр белән күңелдә әлдә саклана. Комсомол җыелышлары, укулары, яшьләрнең ялын оештыру, өмәләр халыкны бергә җыя торган иң күңелле күмәк чаралар. Комсомол безнең яшьләрнең күп кенә буыннары өчен чын гражданлык мәктәбе булды. Комсомол оешмаларында ватанга мәхәббәт, улы буынга хөрмәт һәм хезмәткә мәхәббәт тәрбияли иделәр ди Зөлфирә Ихсанова. Комсомолга 14 яшьтән олай идек. ВЛКСМ, Саба ВЛКСМ райкомы утырышына якынрак мәктәпләрдән әзерләнеп, җәяүләп тә киләләр иде. Ул вакытта инде транспорт мондый бүгенге кебек шундый җайлы автобуслар бик юк иде. Инде ерак авылларны үзебез күчмә утырышлар белән мәктәпләргә чыгып, мәктәп стенасы эчендә, мәктәп эчендә күчмә ВЛКСМ райкомы бюролары утырышларын үткәреп, шунда олай идек инде. Менә мондагы 14 яшьлек егет-кызларның йөзләре, аларның менә рухи халәтләре, аларның омтылышлары, менә минем бүген дә йөрәгем аша үткән инде ул бик күп тапкырлар. Менә мин бүген дә аларның күбесенең йөзләрен хәтерлим. Шул кадәр шын әхлакый чисталык белән, шул кадәр шын күңелдән теләп, Ленин комсомолы, шундый данлы комсомол сафларына керәсе килеп, балалар киләләр иде. Алар күп кырлы әзерлек, үзләренең пионер елларында нинди эшләр белән шөгыльләнгәннәр. Әлбәттә инде ул эшләр җәмгыятькә файдалымы, шундый күзлектән карала, ничек укыйлар алар. Мәктәпнең пионер эшләрендә, мәктәптән тыш җәмәгать эшләрендә ничек катнашалар. Гомумән, авылда яшәүче өлкәннәргә инде ул вакытта бөтен җирләрдә бит әле балалар бакчалары юк. Урамда уйнап йөрүче бәләкәй сабыйларга кадәр менә алар ничек шифлык итәләр. Менә шушы бөтен эшчәнлекләре турында сөйләп, шундый уставны, Ленин комсомолының ВЛКСМ уставын чын күңелдән инде ятлап бетереп, төшенеп, шулай сөйләп, дулкынланып керәләр иде. Инде менә һәрбер бала шушы бюро утырышында үзенә тиешле сорауларга җавап биреп, матур итеп җавапларын биргәч чыгып китеп, аны икенче салыштырып, 20-шәр, 25-шәр, 30-ар, 40-ар бала шулай утырыштан чыгып киткәч, аннары без инде менә шушы бюро утырышының карарын чыгарабыз һәм аларны инде барысын бергә җыеп, аларның кулларын кысып, котлау сүзләр әйтеп, шундый ялкынлы ришләр тотып, шундый матур итеп комсомол билетларын тапшыра идек. Комсомолның төп вазифасы чын патриотлар, аңлы, югары белемле хезмәт сөючән, төрле яктан әзерлекле коммунизм төзүчеләре тәрбияләү, яшьләрне гамәли яктан коммунистик җәмгыять төзүгә җәлеп итү була. Бик күп комсомол егет-кызлар безнең инде менә шу комсомол эшчәнлеге аша тормышта үзләренә эш таптылар, урын таптылар. Хәтта менә мин беләм, комсомол ул менә мәктәп
те класслары белән комсомол яшьләр авылда калалар. Менә мин инде турыдан-туры мәктәп комсомоллары белән эшләгәнлектән, укучы комсомоллар белән эшләгәнлектән, укытучылар комсомол оешмалары белән эшләгәнлектән миңа ул якын. Менә сорау бирә идем мин. Ничек сез мәктәп классыгыз белән калырга, сыйныфыгыз белән калырга уйлыйсыз? Без әле үзебезне ачмадык. Без комсомол эше белән менә сыйыр савучылар булып, механизаторлар булып эшләп, иген үстереп, үзебезне сынайбыз, комсомол эшен ялкынландырабыз үзебез яшәгән төбәктә. Шулай ук авылыбызны яшертәбез. Оннан соң без бәлки менә бүген мин уйлыйм укытучы булырга, бәлки мин авылда калып берничә ел эшләгәннән соң мин бөтенләй башка юнәлешне сайлап алырмын. Мин үземне башка яктан ачармын дип әйтеп, менә шулай эшләп, шушы берничә ел хуҗалыкта эшләгәннән соң, колхоз-совхозларда, районда эшләгәннән соң, үзләренә менә ярашлы һөнәр алыр өчен югары уку йортларына китеп, укып, яңадан безнең районыбызга кайтып, авыл хуҗалыгының, менә халык хуҗалыгының төрле сфераларында эшләп, районыбызны күтәрделәр. Комсомол яшь буынны пролетар интернационализм принципларына тугрылык рухында тәрбияләүгә омтыла. Халыкара яшьләр хәрәкәтен җәелдерүгә ярдәм итә. Бу чорларда районда һәр оешманың эшче яшьләрне туплаган үз комсомол оешмалары була. Рисана Мустафина 1987-1991 елларда район кулланучылар җәмгыятенең комсомол комитеты секретаре була. Мин бәхетле елларга туры килдем, инде бәхетле елларда эшләргә туры килдем. Безнең комсомол яшьләр коллективлары бар иде. Бик күп оешмаларда безнең Саба һәм Теләче районнарының бөтен комсомол яшьләре монда инде оешмаларда эшлиләр иде. 15-16 комсомол яшьләр коллективлары үзара ярышалар иде. Сатучылар, төрле хезмәттә эшләүчеләр, шоферлар, кондитер өлкәсендә ипи пешерүчеләр һәм башка бик күп өлкәләрдә сушзавод та бар иде ул елларда, комбинат та бар иде. Бөтен заводларда Саба районында һәм Теләче районында булган өлкәләрдә эшләүче яшьләр белән үзара ярышып эшләү бар иде. Ул беренче бик зур тәрбия иде. Икенчесе, ял вакытларында матур итеп үткәрә идек без. Ял вакытларында инде безнең ягезәле егетләр, ягезәле кызлар үзара инде район кулланучылар җәмгыятьләре арасында инде. Менә без эшләгән вакытта ук ял итү кичәләр яңа елларны матур итеп каршы ала торган идек. Столовыйларда, кафеларда безнең өчен генә матур өстәлләр әзерләнә иде. Анда инде чәй эчеп, матур гына итеп, биеп, җырлап, төрле КВНнар оештырып, бию, җыр кичәләре һәр барысында үткәрелә, матур сабан туйлар. Һәм дә инде менә соңгы бик зур истә калганы шул. Менә мин шушы елларда эшләгән вакытта Саба районы исеменнән бардык без беренче тапкыр республикада оештырылган каз өмәсе конкурсына. Безнең Саба районыннан бөтен каздан өмәсе дигәч инде анда мендәрләр ясап, самавырлар белән чәйләр куеп, гомумән каз өмәсе күренешләрен алып барып, һәм матур җырлар бөтен өлкәдә дә сату, алу, ясау, нинди полуфабрикатлар ясау өлкәсендә бөтен хезмәтләрне күрсәтеп, шундый чыгыш ясадык республика күләмендә. Һәм безнең район анда беренче урынны алды. Һәм инде мин үзем дә җырлап беренче урынны бирделәр. Взнослар ялкынлы еллардан ияреп килгән сүздер мөгаен. Ул чорда комсомоллар көче белән ил казансына зур суммаларда акчалар туплана. Һәм аларның барысы да халыкның тормышын, көн күрешен, ялын оештыруга тотыла. Рисана Мустафина үзе эшләгән чорда 1500 кешелек комсомол комитетыннан 2 тиенләп җыелган взнос акчаларын Сабада ачылган афганчылар обелискын төзүгә тапшырганын яхшы хәтерли. Ул яшьлек елларын бик сагына. Республикада яңа булдырылган яшьләр эшләре министрлыгына да зур өметләр баглый. Бүгенге көндә республикабызда яшьләр министрлыгы булдырылды. Менә соңгы шушы айда гына. Бу бик тә кирәкле оешма. Ләкин бу рәвешле булмас инде ул. Аның идеологиясе матур булса, идеологиясе төгәл булса, тәрбияви яктан бу бик тә кирәкле оешма булачак. Яшьләрне инде бүгенге көндә акчага гына түгел, яшьләрне инде бүгенге көндә эшләмичә яшәргә генә түгел, бүгенге көндә эшләмичә безнең заманда кем эшләми шул ашамый иде. Хәзер инде күбрәк кем эшли, кем эшләми шул ашый дигән принципкарак калды. Әмма ләкин бүген акчаны төп максат итеп куймыйча, хезмәтне яратып,
тәрбияви яктан халыкны, яшьләрне, менә олыларны хөрмәт итәргә, олылар белән һәр вакытта дагы исәпләшергә, аларның куйган хезмәтләрен һәр вакытта дагы алдынгы эш алымнарында кулланырга һәм укыганда, ял иткәндә тәртип белән матур иттереп, дөньяны яратып, илебезне яратып, данын үстереп, аны саклап, аны яклап, без бу матур илдә, матур вакытта яшибез дип һәм эшлибез дип үзләрен кызганмый торган матур идеология оешма булса, яшьләр бер төрле төп-төгәл юнәлешле, акыллы җитәкчеләре булса, яшьләр оешмаларына җитәкчеләр матур итеп куелса, ул киләчәктә бу булыр дигән комсомоллык булмаса да, башка исем белән бу әйбер булыр дигән өметтә калам мин. Менә шулай студиябыз кунаклары бүгенге заман яшьләре белән горурланалар, ләкин үз җырларын сагынып яшиләр. Яшьлектәге комсомол җырлары да һаман күңел түрләрендә яши бирә. Дошман бик күп Идел тирә-якта, туплар шартлый урман кырларда. Дошманнарга каршы икәү бергә киттек, үткен кылыч алып кулларга. Дошманнарга каршы икәү бергә киттек, үткен кылыч алып кулларга. Безнең комсомол еллары менә шушындай истәлекле, мәгънәле, тәрбияви җырлар белән дә нык истә калды. Бу менә без әле генә башкарып киткән җырдан инде бер куплет. Ул комсомол оешкан, комсомол яшьләрнең гражданнар сугыш елларында илне саклаган вакытта җырлаган һәм аларга көрәшкә барырга ярдәм иткән җырларның берсе. 1 ноябрьдә суд приставлары хезмәткәрләре үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләде. Бу һөнәр ияләре дәүләт законнары урнаштырган тәртипне тәэмин итә. Шулай ук барлык суд актларын һәм махсус вәкаләтле органнар актларын башкару бурычларын үти. Бу елгы бәйрәмне алар нинди нәтиҗәләр белән каршы ала? Саба һәм Теләче районнары суд приставлары хезмәте җитәкчесе Лилия Гайнадинова чыгышын тыңлыйк. Саба һәм Теләче районы суд приставлары хезмәте һөнәри бәйрәмне 2018 елгы уңышлары нәтиҗәле дип саныйм, һәм без бу бәйрәмне үзебезнең уңышлар белән, сөенечле уңышлар белән каршылабыз дип саныйм. Быелгысы елда шушы 2 районның алып бара торган суд приставлары хезмәтенә 17 меңнән артык үтәүш кәгазе керде. Шуларның 65% үтәлде. Безнең интенсивность инде 85% белән бара. Ел ахырына таба Алла бирсә 100%-ка җиткеребез дип уйлыйбыз. Менә 1 август 2018 елның 1 августыннан республикабызның президенты поручениесе нигезендә суд приставлары хезмәтендә булган алимент түләүләре, кәгазьләре һәм бурычларын җыеп алу эше бигүрләп бара. Бөтен масса күләм чараларында да ул чагылыш таба бит инде. Шушы Саба һәм Теләче районы суд приставлары хезмәтендә барлыгы 178 алимент эше карала безнең. Ул 25 миллион сумга, суммасы бик зур 2 районга. Инде шушы айлык кысаларында безнең алып барылган эшләргә килгәндә, шушы айлык кысаларында без 3 алимент түләмәгән кешегә җинаять эше кузгаттык. 157-нче мадда нигезендә җинаять кодексының бу инде 2 айдан да артык алимент түләмәгән һәм алимент түләргә бурычлары бик күп булган кешеләргә карата булды. Шулай ук 20 административ җаваплылыкка тарттык. 5-тә 35-нче мадда нигезендә административ кодексның әгәр дә инде бу 20 административ кодекска белән җаваплылыкка тартылган гражданнар үзләренең алимент түләүләрен түләмәүләрен дәвам итәләр икән, 2 ай буе түләмиләр икән, аларга да шушы җинаять кодексының 157-нче статьясы нигезендә җаваплылыкка тартылачаклар дип әйтәсе килә инде. Шулай ук безнең инде 30 меңнән артык долгы булган кешеләргә Россия Федерациясының законнары нигезендә праваларны лишайту бурычы да каралган. Менә шушы елны 2018 елны без барлыгы 2 районга 58 гражданның машина йөртү хукукларын ограничиттек дип әйтәсе килә инде. Һәм 87 алимент түләүче гражданның чит илгә чыгу хукукын чикләдек.
һәм шулай ук шутларында булган акчаларына һәм мөлкәтләренә арестлар салынды. Барлыгы без бит мөлкәткә дә арест салабыз, бурычлары булган кешеләргә. Барлыгы 3 машина, автотранспорт арестовать ителде шушы айлык нигезендә генә әле. Һәм башка мөлкәтләрдә арестка алынды инде. Шулар белән бер рәттән без торак коммунал түләүләрен түләмәгән кешеләр белән дә эшлибез. Андый гражданнар да күп, пенсияларына, хезмәт хакларына һәм банкта булган акчаларына җибәрәбез, арест куябыз. Пенсиясеннән, хезмәт хакыннан 50% тотып калу юлы белән дә үтәтәбез. Инде бердә ул кешеләр турында мәгълүмат юк икән, без аларны розыскка бирәбез инде. Шулай ук менә ел бетеп килә инде. Налог түләүләрендә җыю мәсьәләсе безгә каралган. Аның өстендә дә бик күп эшлибез. Гражданнарның өйләренә барабыз. Торак коммунал хезмәтләре белән бергә рейдлар оештырабыз. Шулай ук ГАИ хезмәткәрләре белән рейдлар оештырабыз. Шул эшләр белән мәшгуль булып ятабыз. Эш күп эшлибез. 1 ноябрь бит инде суд приставларының һөнәри бәйрәмнәре. Шушы бәйрәм моңаеннан иң беренче мин үземнең коллективымны бәйрәм белән котлап китәсе килә. Аларның гаиләләренә, туганнарына һәм үзләренә саулык, сәламәтлек, тынычлык телисе килә. Шулай ук рәхмәт итәсе килә аларның әти-әниләренә, гаиләләренә, чөнки алар күп вакытларын эштә үткәрәләр. Соңгыда калып эшләгән вакытлар туры килә. Бик зур рәхмәт аларны аңлаганнары өчен һәм безнең хезмәткә булышканнары өчен. Инде шушы Сабат вакытлары телевидениесен тыңлаучы, башка караучы, башка районнарда яшәүче, хезмәт итүче коллегаларыма тоже шушы бәйрәм белән котлыйсы килә. Эшләрендә уңышлар, сабырлык, сәламәтлек телисе килә инде. Бәйрәм белән. Атна информацион программасын дәвам итәбез. Татар театр сәнгатының йөзе кашы, чын артист, үзенең әлмәндәр роле белән халык күңелендә мәңгелек урын алган якташыбыз Шәүкәт ага Биктимировның тууына 28 октябрьдә 90 ел тулды. Татар театры легендасын районыбызда да зурлап искә алдылар. Бу атнада татар дөньясының йөзе кашы булган Галиәскәр Камал исемендәге театрның фидакар артисты, якташыбыз Габдулла Тукай исемендәге премия лауреаты, СССРның, РСФСРның, ТАССРның халык артисты, Россия Федерациясының Станиславский исемендәге премия лауреаты Шәүкәт Биктимировны искә алдылар. Әгәр исән булса 29 октябрь көннән 90 яшь тулган булыр иде. Казанда, Татарстан урамында Шәүкәт Хәсән улы Биктимиров яшәгән йортка мемориаль такта куелды. Ә көннең икенче яртысында Галиәскәр Камал исемендәге театр артистлары Шәүкәт абыйның балалары, туганнары, дуслары аның туган авылы Мингәргә кайттылар. Җәмәгатьчелек һәм авыл халкы Казан кунакларын бик яратып, җылы итеп кабул иттеләр. Авыл китапханәсендә һәм музейда Шәүкәт Биктимировка багышланган күргәзмәлекләрне карадылар. Аның шәхси әйберләрен, Шәүкәт абый турында язылган күп төрле матбугат белән таныштылар. Мингәр авылында Шәүкәт абыйлар яшәгән йорт әле дә исән. Ул хәзер инде йорт музей буларак саклана. Йортның ишек алдына кереп, Шәүкәт абый рухына дуга укылды. Ә соңыннан Мингәр авыл клубына юл алдылар. Биредә үзешчәннәр артист уйнаган спектакльләрдән өзекләр күрсәттеләр. Көн кичкә авышты. Халык Шәүкәт Биктимиров исемен йөртүче район мәдәният йортына җыелды. Фойеда күргәзмәлекләр урын алган. Бөтен җирдә Шәүкәт абыйның рухы кебек. Яшь вакытта күрше авылларга, үзебезнең авылларда кичкенә спектакльләр куеп бирдек, концертлар куеп бирдек тә. Шунда килдем дә шәһәргә килгәч, абый минем театрда, театр артист булып китәсем шикелле. Ул миңа 40 кисте менә булай дип. Семьядан 2 кеше артист булмый. Все. Bundan 40 gitti de hepsi merhum Anwar abi Şevket. Müsebsin olay ettiresin enikaşından. Yok. Şimdi bana Anwar kısılma. Men özüm bilen deydi, o beni Anwar abinin bir tanışı var idi. Beni jiberdi. Bana vertolyotda zabıtta ışkanını görürüz deydi Anwar abi. Jiberdi vertolyotda zabıt ışka. Men onda biraz arabacı olup işledim.
Üçüncü kurs master başladım. Ondan sonra gittim master болып işlep şunda. Şundan yazgandır indi. Ağır vakitler. Kuartı meselesi gerek. Meni çakırdılar. Stроительство организацияға. Bunlar kuartı verebilir. Kuartı alırga bittiğinde kadar eleki zaman özünüz bilesiz. Kuartın tezgini alıp bulmadı. İşledim. Hazır aldım kuartı. Allah'a şükür. Şunda biraz abinin isiminde biraz kovup жеткен şekilde oldum. Tataristan'ın zaten stроитель buldum. Mene men telesim kile Ministri kulturaga bir zor rahmat. İşlep kalan tiyatr kollektivine bir zor rahmat. Birgelep işlegen kişilerine kollektivlarına men rahmat için rahmatlarını bildirem. İnsan sağ yaşasınlar. Tiyatr kollektivi etti. Şevket abi bizim Tataristan'da Büşküne SSSR'ın halk artisti. Azat Abbasov, Marcel abi Selimjanov, Fuat Halitov, şehirde tuğan yigitler, ondan sonra Abdullah Şamukov Uyan ülkesinde, Emine Tataristan'ın şınkıp Büşküne gadi bir oğlundan çıkan Tatar mulayının SSSR'ın halk artisti buluğu, o bizim barımız içinde büyük zor gururluk. Hem min Şevket abinin gül etem, onun bir isimine turu kileş ismi de Şevket o Arapçadan ulu, büyük, güçlü diyen mağnanı anlata. Hem şu isimine şunday tengel kilirlik, motor, uzun, gümür, boy, icat birliğen ana. Şevket abinin bir etkeni var idi. Min okup bitirip Kazan'a kilgeç, tiyatrga kilgeç. Benim de gövdem büyük zor tügül, ben yabıkkına, sepkilligine, ben şunda da Zeyni Sultanov kübük zor artistlarının söyleşkenin işittimdi. Kimler kile indi bizgenin diyeşler kile tiyatr kim kuluna kola indi dipti. Buna ben hazır şu sözlerge cümgak yasısım kile. Her zamanın anın özünün Karifo da bulgan, özünün Tinçurin da bulgan, özünün Zeyni Sultanov da. Amına şu ana görür күзге бик әлләни тыйылмаган тышкы кыяфәте белән яшь кенә малайлар безнең СССРның халык артисты дигән бөек исемгә барып җиткәннәр. Шуңа күрә безнең әле киләчәктә дә үзебезнең Шәүкәт Биктимировларыбыз булыр, үзебезнең тагын да әлмәндәрләребез булыр. Театрның аның бәхете дә татар халкының бәхете дә шунда. Бу көннәрдә аның рәсемнәрендә карыйбыз, видеоларда күренә. Ул менә арада шикелле. Хәзер барып сөйләшеп булыр кебек аның белән. Аннан соң уйлап куясың, юк бит инде ул дип. Шундый сагындыра. Аның сәхнә артында соңгы елларда инде ул әлмәндәргә генә килә иде. Шунда күренеп китүе ул бер кояш чыккан төсле була иде. Шундый рәхәт, шундый күңелле һәм уйлап куям, шундый бик кеше белән бер чорда эшләп, аның уенын карап өлгергән буын без. Шуның белән без бәхетле, бик сагынабыз, бик яхсынабыз. Шәүкәт Биктимировны искә алу кичәсендә Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов, Галиәскәр Камал исемендәге театр режиссеры Фәрит Бикшәнтәев, Шәүкәт абыйның улы Искәндәр, кызы Гүзәл ханым катнаштылар. Дистәләгән образлар тудыру өчен артистка күпме уйнау, йокысыз төннәр, эзләнү, материаллар актару сорала. Шәүкәт Хәсән улы Биктимировның күп кырлы, бай, юмар талантын халкыбыз бик яратты. Һәм ул бик озак еллар безнең күңелләребездә сакланыр әле. Тамашачы Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артистлары катнашында Илгиз Зәйниев сәхнәләштергән Бабайлар чуагы спектаклен карап кинәнде. Бүген Россиянең барлык төбәкләрендә этнографик диктант яздылар. Ул 3нче тапкыр үткәрелде. 2017 елда акциядә Россиядә һәм чит илләрнең 2600 мәйданчыгында 367 мең кеше катнашкан. Саба районында зур этнографик диктантны район үзәк китапханәсендә яздылар. Район үзәк китапханәсе укучыларның каникул көнендә айрыуча бер җанлылык белән яши. Менә бүген дә бирегә бер төркем малайлар, кызлар җыелды. Уку залында өлкәннәр дә күренә. Булай очрашуның максаты ил күләм акциядә катнашып, үз өлешеңне кертү. Районыбыз вәкилләре зур этнографик диктантка килгәннәр. Әлеге чараның максаты Россиядә яшәүче халыкларның тарихына, мәдәниятенә, гореф-гадәтенә, аларның яшәү рәвешләренә игътибарны арттыру һәм бүгенге чарада безнең укучылар да, өлкәннәр дә катнашачак.
Диктант язуда Россияда яшәүчеләр һәм рус телен белүче чит ил гражданнары да катнаша ала. Аларның белеме, нинди дин тотуы, гражданлыгы һәм яше мөһим түгел ди оештыручылар. Сораулар исә киң колачлылыгы белән аерылып тора. Һәркем җавап бирерлек, чөнки алар безнең Россия тарихындагы иң кирәкле даталар, иң мөһим вакыйгаларны үз иченә алалар. Андагы тарихи һәйкәлләр буенча да гомумән сораулар бик кызыклы. Һәркем аны кызыксынып эшләр дип уйлыйм. Һәм инде яңадан күбрәк белү теләге уянсын иде. Менә шу диктантны язганнан соң. Бойлар сабасында яшәүче Габит һәм Муса абыйлар да бүген бик теләп яшьләр янына үз белемнәрен сынарга килгәннәр. Без алар белән диктант алдыннан аралаштык. Монда минемчә бу диктантка гомер буе әзерләнергә кирәк. Гомер буе белем тупларга кирәк. Нәрсәдер белергә тырышырга кирәк инде, тарихтан да, башкасыннан да нинди сораулар бар икән, анда без аны белмибез. Шуңа күрә әзерләнеп килдем дип әйтә алмыйм мин. Әзерлек гомер буена нәрсә бар шул. Җавап бирә алсак әйбәт, җавап бирә алмасак инде җылап утырмабыз. Мин үзем Саба урта мәктәбен татар теле классын бетердем инде. Безне рус теленнән Раиса Бадрионова белән Анна Матвеевна Федонина укыттылар инде. Алар заманында бик төпле белем бирделәр. Менә һаман да безнең еллар үткән саен менә шушы яшь поколение белән үзебезнең белем дәрәҗәсендә тикшереп карыйсы килә инде. Әзрәк аннан соң бит инде татар илендә яшәгәч, гел татарчада сөйләшәбез, әзрәк менә руслар ниндирәк халәттә, ниндирәк телдә сөйләшәләр, менә шуларны аңлап бөтенесен, ниндирәк сораулар булыр. Алар көчлеме безнең өчен һаман да менә шуларны беләсе килеп килде инде, нәрсә әйткәндә. Менә яшьләр белән бергә язып карыйк әле диктантны. Диктант тест рәвешендә 30 сорауны колачлый һәм аны эшләргә 45 минут вакыт бирелә. Катнашучылар биремнәрне кулларына алуга ук тирән уйга баттылар. Биремнәр алар уйлаганча бик җиңелләрдән түгел иде шул. Укучылар әлбәттә вакытка сыештылар. Бу сорауларны күргәч, мин куркып киттем, чөнки алар бик авыр, мин аларны яза алмамын дип уйладым, ләкин әзрәк карый торгач, укый торгач, җайлы булып китте һәм бөтенесен дә язып чыктым. Дөрес булган дип ышанып калам. Бүген сабалар эшләгән этнографик диктант иң элек үзебездә тикшерелә. Аннары җаваплар Казанга оештыру комитетына юлланачак. Инде катнашырга теләк белдерүчеләр өчен бу чара кабат оештырылачак. Халыклар арасындагы иң зур байлык дуслык. Саба районында да төрле милләт вәкилләре гомер итә. Иң мөһиме, бер генә милләтнең дә гореф-гадәтләре югалмый, дини бәйрәмнәре яши. 4 ноябрьдә халыклар бердәмлеге көнен билгеләп үтәчәкбез. Гашат Галиәкбәрова теманы дәвам итә. Кеше нинди генә милләттән булып, кайсы гына илдә яшәмәсен, янәшәдә яшәүчеләргә, аларның телләренә һәм гореф-гадәтләренә хөрмәт белән карарга тиеш. Байлар сабасында яшәүче Фәридун Камуловның туган җире ерак Таҗикстан. Мен 1997 елны Таҗикстанның столицасында тудым и миңа 5 яшь булганда без монда Сабага күченеп кайттык. Без монда күченеп кайтканнан соң 1 ел садикка йөреп алдым һәм гимназия мәктәбенә кердем. 11 класска хәтле, 11 сыйныфка хәтле шул гимназияны укып чыктым. Камаловлар гаиләсе Сабага күченеп кайткач та башта олы бала манежы 1 сыйныфка укырга керә. Иң беренче ул татарчага өйрәнә. Аннары Фәридун татар телен үзләштерә. Ә мин исә биредә туам. Булай таҗикча беләм, русча беләм, татарча беләм һәм инглиз телен әзмәс беләм инде. Но основной дип алсак шул 3 тел була инде: таҗикча, русча, татарча, свободный сөйләшү. Сабага күченеп кайтканнан соң без башта уйладык Россиягә килдек дип. Шуңа башта русча телен өйрәнгән идек. Ләкин Сабада русча сөйләшмәгәч, кешеләр шуңа аннары әкренләп кенә татарчага күчтек. Но башта килгәндә татарчасын да белмәйдек, русчасын да. Русчасын әзмәс белә идек инде. Сабада мин бүтән дуслар Сабадан дип алсам да була инде. Казаннан, бүтән җирләрдән шул укыганда яки бүтән җирләрдә булганда танышу. Булай основной самый якын дусларым шул Сабадан. И без үзара татарча сөйләшәбез. Камаловлар гаиләсе хәзер татарларны хөрмәт итеп, шул ук вакытта үз телләрен, гореф-гадәтләрен дә саклап яшиләр. Туган як белән дә элемтәләрен югалтмыйлар. Без тырышабыз инде традицияларны, әйберләрне калдырырга, барыбер теге бүтән илгә килдем дип үзеңнән башта илеңне онытмаска кирәк инде. Шуңа ризыклар, әйберләр бөтенләй бер таҗикча була. Атна соянанда әни бер таҗикча плов манда или бүтән блюдамы пешереп куя инде. Таҗикстанда
туганнар калды дип, бүтән туганнар шунда булып чыга инде безнең. Монда Слобода минем жизни генә бар. Былай тырышабыз инде һәр елны барырга. Менә әниләр, әти, апай шунда ял итәләр Таҗикстаннан. Шушы көннәрдә Сударушки вокаль ансамбле белән дә танышырга насыйп булды. Ул 2012 елдан Иске Икшермә мәдәният йорты каршында эшләп килә. Үткәнгә күз салсак, 16 гасырда татарлар нигез салган Иске Икшермә авылына 19 гасырда руслар да килеп төпләнә. Хәзерге вакытта авылда керәшеннәр, шуашлар, үзбәкләр дә гомер итә. Рус җырларын өйрәнүдә безнең бернинди дә авырлык килми. Чөнки без элек-электән менә Иске Икшермә авылы инде ул рус һәм татар халкы дус тату яшәгән авыл. Без кичкенәдән рус балалары белән уйнап үскән һәм шулай ук безнең мәктәптә дә инде күбрәк рус телендә укытылды менә безнең яшь вакытта. Шуңа күрә без рус телендә бик иркен аралашабыз һәм инде җырларда гына алар ничектер безгә якын. Төрле милләт вәкилләре яшәгән Иске Икшермә авылындагы мәдәни чаралар күбрәк ике телдә бара. Алып бару инде күбрәк татарча, чөнки хәзер инде безнең рус халкы барыбер әзрәк инде авылыбызда. Алып бару гомумән татар телендә бара, но рус җырлары безнең әле бу ансамбль белән генә түгел. Безнең башка башкаручыларыбыз да бар, соло башкаручыларыбыз да безнең рус җырларын җырлыйлар. Шуңа ул ничек дип әйтим, тыныч кабул ителә безнең авылда, безнең тамашачыларыбыз да яратып тыңлыйлар аны. Сударушки ансамбле һәр чараның йөзек кашы, ул 7 кешедән тора. Башта сәхнә костюмнарын үзләре тексәләр, соңрак бик матур милли рус костюмнары булдырыла. Төрле конкурс, фестивальләрдә еш катнашалар һәм җиңүләр яулыйлар. Рушания ханым ансамбльгә үзенең кайнанасы Валентина ханым белән бергә йөри. Бергә яшибез, бергә ансамбльдә йөрибез, бергә аралашабыз, бергә бөтен илләр инде, бөтен милләтләр дип әйтәм, бөтен милләт түгел инде, татар белән рус милләте генә инде безнең. Барые чуашлар, барые үзбәкләр бар бездә. Алар күбесе кайткан халыклар инде, даже кытайлар барые әле китеп бардылар, кайттылар да киттеләр. 2 малай тәрбияләп үстердек. Алар 2 яшькә хәллек башта сөйләшмәделәр. Без потому что чөнки дип әйтим инде, үземнең әниләргә баргач татарча сөйләшәбез, бу әнигә баргач русча сөйләшәбез. Алар күрәсең нинди телдә сөйләшә башларга икеләнеп торганнардыр. 2 яшьтә сразу 2 телдә дә бер юл сөйләшә башладылар алар. Безнең менә аеру юк. Бу рус бәйрәме, бу татар бәйрәме дип безнең Пасхада, Масленицада, Сабан туйлары, Нәүрүзләр, Корбан бәйрәмнәре, Гаит бәйрәмнәре безнең менә общий бәйрәм булып санала инде. Менә минем күршеләрем тоже шулай ук Петровлар, аның хатыны татар, ире мәктәп директоры Петров Александр Владимирович, аны беләсездер инде, может. Менә алардагы без күкәйләрендә бергә буйбыз Пасхага, Сабан туйга бергә җыелышып китәбез. Менә сөлгеләрне безнең балалар бергә җыялар бит инде культурадан. Шулай бергә яшибез, бик дус, без аермыйбыз. Менә ул кеше татармы, ул потому что бездә чөнки татарлар русча белә, руслар татарча белә. Менә шулай. Безнең только паспорт, исем, фамилия буенча гына аерырга була кешене, татармы, русмы икәнен. Галина ханым Евдокимова гомер буе җырларга яраткан, ә җырлау хыялын ул Сударушки ансамбленә килгәч шыңга ашыра алган. С молодых-то юных лет мне всегда хотелось петь. И вот моя мечта сбылась. Я оказалась в этом коллективе и пою, хоть не на большой, но сцене. Хәлимә Бәшәрова, Надия Султанова үзләрен ансамбльдән башка инде хәзер күз алдына да китермиләр. Шушы Икшермә авылында туып үстем, татар классында укыдым. Татар халык җырларында яратып башкарам, бердәй шушы рус халык җырларында яратып башкарам. Шушы ансамбльгә йөри башлаганнан бирле рус халык җырларына да мәхәббәтем көчәйде минем. Менә Тукаебыз әйткән бит, тел вә лөгать алмашып яшибез дип. Нәкъ шуның шикелле без тел вә лөгать алмашып яшибез. 82 елда кияүгә чыгып, мин шушы авылда яшим. Үзем теге урысча укыдым мин, шуңа күрә урыс җырларын күбрәк яратам. Бик ансамблебезне дә бик яратам, бик күңелле йөрибез, аралашабыз, матур җырлар сайлап җырлыйбыз. Безне бик шыймыйны. Сударушки ансамбле рус җырларын репертуарга бик сайлап кына ала. Аны бергәләп өйрәнү, концертларда җырлау ансамбльгә йөрүчеләрне тагын да якынайта.
Мне очень нравится. Я прямо рвусь в этот ансамбль. Каждый день почти ходим мы, на репетиции. Очень с удовольствием хожу, хотя сама работаю, тяжело. Все бросаю, но бегу в клуб, чтобы только порепетировать, попеть с девочками, пообщаться. Очень коллектив хороший. Ансамбльнең иң өлкән җырчысы Валентина Пискунова. 42 ел балалар бакчасында тәрбияче булып эшләгән ханым кечкенәдән үк рус җырларына гашыйк. Прибыла сюда, как вышла замуж с Сулачинского района. Вот. Работала сначала год в библиотеке после окончания школы. И потом поступила в детский сад. 42 года проработала. 5 лет тому назад включилась в коллектив. Люблю очень старинные песни. И знаю очень-очень много. Вот с девочками советуемся. Где и старинные поем, где и современные поем. Вот так и живем. Коллектив очень дружный, веселый, сплоченный, талантливый. Дай Бог всем, как говорится, крепкого здоровья, долгих лет жизни и творческих успехов, девочки. Сударушки ансамбленең иҗади планнары бик зур. Бердәм дус булганга куйган максатларына ирешеп киләләр. 4 ноябрь көнне алар Казан шәһәрендә Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрында «Наш дом Татарстан» дип исемләнгән бәйгенең гала концертында чыгыш ясаячаклар. 4 ноябрь халыклар бердәмлеге көне. Ул тынычлык, иминлек, бәйсезлек өчен бердәмлек символында чагылдыра. Дуслык һәм бердәмлек безне көчле итә. Узган атнада автомобиль транспорты хезмәткәрләре көне билгеләп үтелде. Бу датаны барлык машина йөртүчеләр үз бәйрәмнәре итеп кабул итә һәм бу шулай да. Кем генә руль артына утырмасын, ул аның бәйрәме. Шоферлар көнендә районда машина йөртүчеләрнең осталыгын сынау буенча махсус чара да үткәрелде. Көннең кисәк кенә салкынайтып җибәрүе Сабадагы Аргама картодромына ярышка килүчеләрне әллә ни борчымады кебек. Һәркем үз эше белән мәшгуль. Машина бизәү, ярыш алдыннан каршылыкларны чарлап карау һәм башкалар. Моңа кадәр ел саен шоферларның тәҗрибәсен сынау бәйгеләре Автоледи һәм Автобабай кысаларында үтә иде. Инде алары янына тагын бер ярыш килеп өстәлде. Монысы исә машина йөртүчеләрнең һөнәри бәйрәмнәренә багышланган һөнәри осталык бәйгесе. Оештыручылары районның яшьләр эшләре, спорт һәм юхиди бүлекләре. Безнең юлда төрле ситуациялар була. Менә бу трассада ул ситуацияларның имитациясе дип әйтергә кирәк. Инде тагын бер тапкыр водительләр безнең үзләрен сынап карый алалар. Алда юлда төрле хәлләр булганда алардан хәвеф-хәтәрсез чыгып юлларын имин дәвам итәргә. Менә монда инде парковка да бар. Аннан соң уңга сулга борылып йөрүләр, параллельный парковка, түгәрәк движение буенча йөрүләр. Шуңа күрә бу ГАИ хезмәткәрләр белән берлектә эшләнде. Ярышта катнашучы Миләүшә Насыйбуллинаның машина йөртү тәҗрибәсе 10 елга якын. Юлда йөргәндә һәрвакыт игътибарлы булырга һәм кагыйдәләрне бозмаска тырышам ди. Яраткан тимер атында күңел җылысын биреп бизәде ул. Хәер, бизәлгән машиналарны туйда гына түгел, хәзер менә шундый ярышларда да күрергә мөмкин. Мин машинада инде 8 елдан артык йөрим. Аллага шөкер. Машинада йөрергә бик ошый, мондый конкурсларда да катнашырга бик яратам. Автоледи конкурсында ел саен катнашып киләм. Монысына да инде мөмкинлек булгач, әзерләнергә булдым. Кызлар булыштылар. Үзем дә тырыштым, Аллага шөкер. Матур килеп чыкты дип уйлыйм. Һәр кемгә шуны әйтәсем килә, юлларда хәвеф-хәтәрсез, исән-сау йөрсеннәр. Шул юлларда иң мөһиме шул бит инде. Исән-сау барырга теләгән җиргә барып җитеп, исән-сау кайту. Бәйге хатын-кызлар һәм ир-атлар арасында 2 номинациядә үтте. Гүзәл затларга машиналарын менә шулай матурлау һәм вакытка йөрү булса, ир-атлар өчен тәгәрмәч сүтеп җыярга һәм шулай ук вакытка йөрүдә көч сынашырга туры килде. Җиңел тимер атларда йөрүчеләр генә түгел, ашыгыч ярдәм кебек олырак габаритлы машиналарны иярләүчеләр дә катнашты бу көннән. Юлда йөргәндә әлбәттә төрле хәлләргә юлыгырга мөмкин. Юл газабы, гүр газабы дип юкка гына да халык мәкалендә әйтелми. Хәзерге заманда техника хәрәкәте бигрәк тә көчле. Имин йөрүне тәэмин итү шоферларның үзләреннән тора. Статистикага килгәндә инде безнең 2018 елның 9 айлыгында юл хәрәкәтендә 7 үлем булды. Былтыргы белән чагыштырганда 2017 белән ул 1 үлем 17. Шулай гында наш ярышка килгәндә нәрсә белән аерылып тора? Правил дорожного движения теоретически өлеше юк. Бар инде безнең только практический өлеш, фигурное вождение машина белән. Менә карыйбыз инде
шушы ярыш дәврендә мастерство дип әйтгәндә водительләрнең Машина йөртү осталыгы бәйгесе ахырында һәр номинация буенча җиңүчеләр тәбрикләнде. Шулай ук бәйгенең иң яшь, өлкән катнашучылары һәм пөхтә йөртүчесе дә ачыкланып бүләкләнде. Ноябрь айы бәйрәмнәргә бай, шуның берсе бердәмлек көне уңайыннан барлык райондашларны чын күңелдән котлыйбыз. Безнең халыкта бик мәртәбәле бер әйтем бар: бердәмлектә көч. Әйе, бердәм булсак, бер-беребезгә авыр чакта ярдәм кулы суссак, җәмгыятебездәге вакыйгаларга битарафлык күрсәтмәсәк, төрле дин, милләт халкына, аларның гореф-гадәтләренә хөрмәт белән карасак, шул чагында без көчле халык. Иң әһәмиятлесе, кыйблабыз ачык, туры булсын. Одна информацион программасы шушы урында тәмам. Исән сау булыгыз, бәйрәм ялларыгыз тыныч узсын.